Иң халыкчан җырчы. Вакыт җиткәнендә кайтам дип әйтәсең, килмеш шул бер генә сине җибәрәсем. Берничә минутка тукта, әле тукта, ялгызлык утыңда кайтырга ашыгыма. 2 минут кына калып тор кышыгыда, 2 минут кына яратып кушадылар. 2 минут кына иң бәхетле мизгел, 2 минут кына тик бер гомер түгел. 2 минут кына калып тор кышыгыда, 2 минут кына яратып кушадылар. 2 минут кына иң бәхетле мизгел, 2 минут кына тик бер гомер түгел. Ütmezseler iyiydi, ihtatlı minutlar, uşuşsalar iyiydi, mengege yazmışlar. Bulmaz kindi bulmaz, kirige yolları, tiksin atardılar, yüreğin kılları. 2 minut kına kalıp dur dışarıda, 2 minut kına yaratıp dışarılar. 2 minut kına, yine beğenetler mizgin, 2 minut kına, tik bir ömür tügel. 2 minut kına kalıp dur dışarıda, 2 minut kına yaratıp dışarılar. 2 minut kına, yine beğenetler mizgin, 2 minut kına, tik bir ömür tügel. Vakit җиткәнендә кайтам дип әйтәсең, килмеш шул бер генә сине җибәрәсем. Берничә минутка тукта, әле тукта, ялгызлык утыңда кайтырга ашыгыма. 2 минут кына калып тор кышыгыда, 2 минут кына яратып кушадылар. 2 минут кына иң бәхетле мизгел, 2 минут кына тик бер гомер түгел. 2 минут кына калып тор кышыгыда, 2 минут кына яратып кушадылар. 2 минут кына иң бәхетле мизгел, 2 минут кына тик бер гомер түгел. 2 минут кына иң бәхетле мизгел, 2 минут кына тик бер гомер түгел. 2 минут кына тик бер гомер түгел. Рахмет. Иң халыкчан җырчы, халык улы Рифат Зарипов. Рәхмәт. Тырышлыгы, юмартлыгы, гади булуы белән яулап алынган алтын йолдыз сыны. Шулай ук 2 минут кына җырын иҗат итүчеләр Илнур Ибрахимов һәм Альфред Якшембетов. Ә инде сәхнәдә Альфред Якшембетовның кызы Алсу Якшембетова. Аларга да чын күңелдән мәртәбәле дипломнар һәм чәчәкләр бәйләме тапшырабыз. Ә инде алтын йолдыз сыны Рифат Зарипов хәләгә. Иҗат уңышлары телибез сезгә. Алга таба да шулай җырларыгыз белән безне канатландырып яшәргә язсын. Рәхмәт сиңа, Рифат. Көчле алкышлар авторларга да, җырчыга да. Ул мәңге армас. Андагы энергия. Мин менә хәтта бер урында басып тора алмыйм аны күргәч. Менә бит ул. Менә бит ул. Бер минут. Рәхмәт. Кадамадыңмы? Юк, кадамадым. Монда йылдызга кадалып. Кадалсаң да зыяны юк. Әйт. Или үзем сөйлим хәзер. Син сөйлә.
Бик әйбәт, бик рәхәт. Иң халыкчан. Чынында халык сине шул кадәр ярата. Үзең кичкенә генә, син кичкенә. Кайсы җиреңне яратасың синең халык? Ул Белмим билгеле бит, зур белмим. кешене зур итеп, иркен итеп яратырга мөмкин. Син шундый нәни генә, бәләкәй генә. Белмим инде шул бәләкәй булганга бәлки яраталардыр да. Кем белә аны. Бик рәхәт, бик җылы булды, бик әйбәт булды, шәп булды. Карале, синең һәрбер җырың менә шул кадәр халыкка барып җитә. Аңа ни кадәр көч түгәргә кирәк әйме? Шаккаткач. Халык күтәреп алсын өчен җырны, син башта үзең күтәреп аласың әлеге җырны сәхнәгә чыгып. Шаккаткач, бу энергия каян киләсең сиңа? Каян килсен шул тамашачылардан килә инде. Халык тамашачы безне канатландыра. Бөтен җырларны шулай каршы алгач, иҗат итәсе килә башлый, җырлыйсы килә башлый, сикерәсе килә башлый, бийсе килә башлый. Әйдә биеп җибәргәнче, тамашачыларга рәхмәт әйтик. Шул кадәр яраталар сине. Мин дә яратам. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Чыннан да, менә шушы мәхәббәт, бер-беребез бу арасында булган мәхәббәт сүнмәсен, сүрелмәсен, бер-беребезне оллап, хөрмәтләп, зурлап, уйнап, көлеп, җырлап, биеп, матур итеп яшигә әле бергәләшеп. Ул карап торышка гына булай шул кадәр шук, шаян кеше кебек. Тормышта шундый җитди, нормальный егет. Бөтен серләрне ачып бетерәсең син.